Якыннары иҗатташ дуслары министрлык вәкилләре бүген алар Роберт Миңнуллинның 75 яшьлеге уңаеннан кабере янына килде. Вафатына 3 ел узса да, күпләр күңелендә ул бүген дә исән. Өлкән буын эчендә яшь шагыйрьләргә дә үрнәк булып кала бирә. Ул балаларның алар әдәбиятының менә шул үзен бер корифей дип әйтәбез инде, метро дип әйткәндә. Татар дөньясы, татар исән булганда, аның иҗаты да исән булыр, шаулап яшәр. Роберт абыйның шәхесе ул безне яшьләрне дә тәрбияләде. Һәм инде зур дөньяга чакырып алды һәм шушы дөньяга фатиха бирде. Ул киң кошлы шагыйрь иде. Әлбәттә, балалар шагыйре буларак ул дан алды, ат алды. Һәм бу бик зур мәртәбә. Чөнки менә әле дә Тукай белән бергә, Шәвкәт Галиевлар белән бергә балалар аны укый. Димәк, аның иҗаты киләчәккә бара. Табигать, туган як, әниләр һәм милләт. Аның шигырьләре төрле темаларны кылачлый. Һәр нәрсәгә үз фикере, үз карашы була. Шуңа өстә бу төрле елларда газета, журналлар редакторы, Татарстан Югары Советы президиум әгъзасы, Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары, төрле комитетлар җитәкчесе. Ул гел Башкортстан, Татарстан арасын һәм ул юлны карап, анарга тәртип кертеп, рәтләп йөргән кеше. Бик зур бер якты йолдыз булып торды да һәм хәзердә аның исеме, аның иҗаты ул үлемсезлек. Без беләбез, ул 70-тән артык кулъязмалар авторы, китаплар авторы. Иске алу чаралары Роберт Миңнуллин исемендәге Республика балалар китапханәсендә дәвам итте. Монда кунакларга экскурсия уздыралар, балалар шагыйрьнең шигырьләрен сөйли. Шуннан да өшеп китсә, айга барып җитсә. Бу китапханәгә аның исемен әле былтыр гына биргәннәр. Биредә 130 мең китапның 20 меңгә якыны татар телендә. Көннәр якты булсын өчен әни кирәк, йокы татлы булсын өчен әни кирәк. Җил яңгырдан саклар өчен әни кирәк, усаллардан яклар өчен әни кирәк. Бу Роберт Миңнуллинның 1995 елда нәшер ителгән Күчтәнәч китабы. Һәм биредә әни кирәк кебек күп санлы балалар белә торган, ярата торган шигырьләре урын алган. Һәм бу китапханәдә аның тагын шундый 60 төрле китабы бар. Әнкәй безне сөннән алып кайткан гомерләр үтә икән ул каеннар арасында. Татар халкы аны дистәләгән популяр җырлары аша да белә. Роберт Миңнуллин татар, рус, башкорт, белорус, марий, чуаш, удмурт, төрек һәм башка телләрдә басылып чыккан 116 китап авторы. Аны нәкъ менә балалар шагыйре буларак таныйлар. Безнең каналга юбилее уңаеннан биргән интервьюсында ул популярлыгының сыры белән бүлешкән иде. Менә балалар күңеленә үткәрлек итеп язар өчен, әлбәттә, иң элек үзең бала булырга кирәк. Балаларын яратырга кирәк. Иске алу чарасында Роберт Миңнуллинның якыннары үзләренең матур хатирәләре белән уртаклашты. Менә Курай иштәмдә ул Курай моңнарын гел тыңлайдыр. Бакчага баргач, бакчага акыртып кычкыртып куядыр. Шул ниләрне, Курай моңнарын, Фәридә Кудашеваларны, үзебезнең Башкортстандагы җырчыларны, теге бәләкәйдән үк безнең бит радио эшләп тора инде. Шуннан сиңгән әйберләр инде алар барысы да. Ул гомере буе мәдәниятне, әдәбиятны, татар балалары дөньясын, гомумән балалар дөньясын алга этәргә дип яшәгән кеше, китап дөньясын алга таба этәргә, китап дөньясында шуңып, китап дөньясы белән яши торган кешеләрнең берсе иде. Бу әтисез уза торган беренче юбилей. Ул күңелсез уза торган беренче юбилей. Ул гомумән бәйрәм булмаган беренче юбилей. Шуңа күрә үзеңне кая куярга белми торган шак. Нечкә күңелле шул ук вакытта шаян һәм тапкыр шәхес. Үзе турында ул булай дия иде. Тукай була алмадым, Җәлил дә була алмадым. Батырлык мәсьәләсендә әллә ни кыра алмадым. Белмим ни эшләр идем икән мин алар урынында. Роберт Миңнуллин булуда бик авыр алымында. Вафатына 3 ел узса да Роберт ага укучылары халкы күңелендә яши. Шагыйрьнең 75 еллыгы уңаеннан төрле чаралар Татарстаннан тыш туган ягы Башкортстанда да оештырылачак. Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәитова, Яңа гасыр каналы.